Сәлем жәмәғат, мен мұнда ихатаға шықтым әлі, тәртіп орнаштырға келді кеше. Крыжовникларына бүгін мұндан көшіріп отыртырға керек. Мұндалар білуімше 5 қуақ, әменде ортта мұнда таған ендері бір қуақ. Нәрсе екен білгенім де жоқ. Яфрақтары мына шындай. Бір ненде жемешлері жоқ. Һәм булмады да, өсе алмады ол мұнда жөнлеп. Неге көшіріп отыртырға керек? Чөнки мұнда келешекте тигізленіп, бетон жайылып, мына шында хәтле дәвам ителәчәк. Бу ташлар мондан китәчәк. Шуңа күрә мондагы bütün үсемлекләр, куаклар, ботаклар, аның ишеләр монда булмаска тиеш. Бердән бер таләп һәм проблема дигәндәй, менә монда кайдадыр үрмә күш оясы бар. Менә шундый түгәрәк. Менә шуны исән калдырырга дигән таләп куелды миңа. Хит кайда күчер, хит Кытайга җибәр, ләкин менә шул түгәрәк үрмә күш оясы исән калырга тиеш. Һәм ул монда булырга тиеш. Һәм икенче проблема бит әле. Көрәк сынды бит әле безнең. Монда ярылды. Колхоз түгел, ранчо ясыйбыз без монда. Без моны ябыштырып караячакбыз, чөнки көрәк артыннан барасы килми, йөрисе килми, вакыт бетереп. Таралды бөтен әйбер. Нәрсә алып беткәндер. Ябышканды иткән инде. Тоташкан җирләре бар кебек. Һәр бу ягыннан да бераз гына төртеп чыгам да, ике ягы да шәп булсын өчен көрәп карыйбыз. Яраган инде колхоз керәгенә. Монда астында нормаль, өстендә бераз сәмзәрәк, тишегрәк җирләре дә бар. Сынса шуның янәшәсеннән сыныр инде. Берсе әзер. Тамырлар алай бик зур зыян күрмәде кебек инде. Яшәрлеге бар дигәндәй. Җир эшләй калды, кратер булып. Һәр монда икенчесенә килү җиңелрәк булырга тиеш. Үрмә күш ясы торга. 4 кенә булган икән булар. 1, 2, 3, 4 иң зурсы. Һәм шунда тегендә тора торган вак-куак. Менә 5-нчесе. Тамыры шулай гына өзелеп калды моның. Утырсам үсәр микән инде белмим. Маташып карыйк инде шунда. Моның икесе безгә калачак, икесен әнигә бирәм инде мин моның. Туфрак салдым раз, мине тиле дип уйламагыз. Шулайрак булсын ди. Масын бер нәрсә эшләтеп булмас. Капчык кына кигезеп куям да мөгаен. Бер көннән бер нәрсә булмас әле дип уйлыйм. Ботаник түгеллеге күренеп тора инде ләкин. Тамыры бик зур. Кигезеп бетерлек түгел. Нормально, бу икесе әзер. Дип санарга була инде. Беренчесе утыртылды, икенчесенең шыгыры казылды. Һәм инде бераз тирәнрәк казыйм да көпшәкләндерәм. Шулай йомшак итеп ясыйм. Бу инде янәсе утыртканнан соң тамырларга үсәр җир булсын өчен, җиңел генә кирип китә алсыннар өчен җир эченә. Бер каян да укымадым, үзем уйлап чыгардым яңа гына. Җир ташлы җәмәгать. Нәрсә генә юк, әллә нәрсәләр чыга, пыялалар, шифр, таш. Topşik. Hatta özüme de şey. Birəv, ikev. Менә бу 3-нчесе күренми торган, акпанда гына күренә торган. Һәм инде бу 4-нчесе нормально кирип утырдылар бөтенесе дә. Һәм инде күренеше дә матур миңа дисә. Тигездә кебек әле. Вай. Җеп сузып утырткан кебек ялгыш кына.
Жире біраз жетмеді, істедім. Алып келдім тегіннен қара жер. Көмдім, әмінде су септім. Томырлары нормально өз орнына орнашсын үшін, біраз ғана өсіп кетсін үшін біздің бүгін 18-ші місің? Біздің бүгін 19 октябрь. Таған шама білән 20 жылы күн бар. Шуңа көре нормально томырланып кетер деп ойлаймын. Үмітләнем шуңа. Түп тілеп, түп шорт. Үтелді саным, үрмәкөш ұясы исен. Бұл жамағат білесің мен енді үрмәкөш бұл. Бұл мен сен айтайым, нежеттігіне үрмәкөш түгіл бұл. Бұл Татарстанға көптен түгілгіне келген дәрвиш үрмәкөш бұл. Сәяхатшы, мен сен айтайым. Қояндар күн яқлардан, жыл яқлардан келген. Хаманың түсмірі де бек қызықлы, шөпшенеге кебек. Бұл үрмәкөштің бүтін адымлары бізде тіркелген, шылай дейік. Сағат нешеде келген, қошан келген, ненде күнні, әменде қошан бала тапқан, бүтін роддон хикаялары бізде бар. Шуңа көре телеграм каналын мына шында сылтамаға бір кетіп қоям, шында кіріп, қарап, язылып, ешшексіз шында қоп шығығыз ема. Бұл ұядан тезден яз күні балалар шығacak. Һәм мұғайын біз ол балаларны шылай күзетірбіз деп ойлаймын. Сора тұтып ашамаса, исен қалсалар. Әменде күрекне де етерге керек, ярылып кетмеді, нормальны кебек. Тұра инде. Ярақтан, шиттен қарасаң мына шылай. Дұрысын айтканда камерада сезілмей ол, ләкин мына шын барлықта мына бұяқлар бүтінлей буш кебек тыйылайды әлек. Һәр мына нәрселер бар кебегінде ничектер моторланып қалды хәтта. Уют барлыққа келдік әйтмешли. Ләкин шынып та буш иде ол. Һәр қарарға рахат. Бұяқлар ise киресенчә бушап қалды. Ләкин бұлар мында буш булырга тиеште. Һәм инде икенче проблемасы бар, мында кыш көне кар көрәгәндә бұяққа атып булмайды. Куаклар гел камашаулап тора иде, һәм инде менә шуңа чыгып тора инде кардан. Һәр кар көрәргә күпкә уңайрак булачак инде. Бу ягына да атып булачак, бу ягына да атып булачак. Октябрь уртасы, җиләк бар мен сиңа әйтим. Җиләкләр туңган, ләкин төнне йомшарып беткән. Ремонтант. Тиздән кыш җитә диләр, шуңа күрә суларны да бушатыйк әле шундук. Катып ятмасыннар. Нормально, поток. Краски крепкие. Нормально. Шуның белән шундый хәлләр җәмәгать көзге эшләрнең беразын гына эшләдек. Дөресрәге кышка әзерлекнең крыжовниклар утыртылды. Теге ниндидер мин белмәгән әйбер куак утыртылды. Суларны түктек. Бәлки тиздән менә бу чүпләрне дә эшитәрмен дә. Менә монда да шулай ук яки биреп җибәргән инде моны, яки яндырырга. Белмим, карарбыз күршеләрнең реакциясына. Шуның белән шундый хәлләр җәмәгать. Караганыгыз өчен рәхмәт һәм киләсе очрашуларга кадәр.